Алдагы кытлау хатын без иске куладка бистәсеннән алдык. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилеен безнең яраткан абыебыз, Масиевка авылында гомер кичерүче Кузахметов Илмир Мунирович каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән әнисе Расимә Биляловна, Джаббаровлар гаиләсе, сеңлесе Руфия, тормыш иптәше Камил, племянницасы Юлия, Тагировлар гаиләсе, сеңлесе Гөлнара, тормыш иптәше Марат, племянницасы Дилнара, Илназик, Мустафиннар гаиләсе, племянницасы Рита, тормыш иптәше Илдус һәм балалары Миленочка һәм Ришатик котлыйлар. Безнең якын кешебез таң калырлык, олы ихтирамга лаек булган, киң күңелле, зур йөрәкле шәхес. Ул бала чактан ук белемгә омтылып яшәде. Шуңа күрә үз тормышында укытучы һөнәрен сайлады. Үз сайлавына тугрылыклы булып, гомере буе мәктәптә география, химия фәннәрен укытты. Аны балалар да, хезмәттәшләре дә яратып хөрмәт итәләр. Сабырлыгы, тырышлыгы аның эшендә генә түгел, гаиләсендә дә чагыла. Без туганнары өчен дә ул бик якын туган булып яши ала. Кадерле без, сиңа тормыш үзе 2 бишле куйды бүген. Бу билгеләр лаеклы килеш сиңа энем. Гомерең сагышсыз җыр булсын алда. Теләгән теләкләрең, хыялларың барысы да чынга ашсын. Онытма, тормышыңның төрле чагында сиңа ярдәм итәрлек без бар. Ерак юлны якын итеп, килдек бүген авылдан. Илмир энем өчен хәтта курыкмыйбыз давылдан. Муса авыл куладка юлы булмаса да бик якын. Сөенеп килдек чакыргач, зур итеп туган хакын. Яраткан туган абыебыз 55-ен тутыра. Мәҗлеснең хуҗасы булып түр башында утыра. Аны хөрмәт итеп бүген әзерләнгән мул табын. Шушындый матур бәйрәмнәр булырга язсын тагын. Олыларга ихтирамың кире кайтсын үзеңә. Балаларың караңгылык китермәсен йөзеңә. Кайгы хәсрәт, күңелсезлек бер үк ишек какмасын. Чир, сырхау дигән явызлар сезнең өйне тапмасын. Улыгайган көннәреңдә гаиләң булсын янәшә. Барысына терәк булып һәм кирәк булып яшә. Бәйрәмнәрдә, мәҗлесләрдә җыелык шулай бергә. Туганлык җепләре абый изелмәсен гомергә. Хөрмәтле Илмир Мунирович, юбилеегыз котлы һәм мөбарәк. Табыныгыз һәр чак тулы һәм түгәрәк булсын. Бәхетле булып яшәгез, әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Бүген 55 ашыгып елларга гомернең бу җәйге кише ушаклар әле яна. Гомернең бу җәйге кише ушаклар әле яна. Ә миңа бары 55 ашыкмыймын бер кая. Uşak yana Kolla külege Kemiş kunadı Şeşi bizge Uşak yana Kolla külege Kemiş kunadı Şeşi bizge Ömrümüz güye boşlanağına. Ne desen de yaşlı kızgın Көңіл сызылына шуңа Oldu әлі ғөміріміз Үйе башланағына
Санап бармыйм узган күнне, әле яртысы гына учак яна, кала килеге көмеш кунады, чәчебезгә учак яна, кала килеге көмеш кунады, чәчебезгә. Ömrünün bu şeyge kişi uşaklar eli yanar, emin ibare 55. Aşık mıyman bir haya uşak yana, kolla kilege kümeş konadı, şeşi bizige uşak yana, kolla kilege kümeş konadı, şeşebizge uşak yana, kolla kilege kümeş konadı, şeşebizge.